jırlar bütte tırgan tügel. Şilke bizge kışlar kondırabız. Kungele biz tulaman ar bilen. Tıtna biz iken buldırabız. Kungele biz tulaman ar bilen. Tıtna biz iken buldırabız. Bugün 29 avgustta Татарлар һәм башка төрки халыкларының милли конгрессы президенты Ямалиев Рөстәм Фәиз улының туган көне. Рөстәм Фәизович, сез татар халкының якты киләчәге сагында торучы олы шәхес. Татар милләтенең мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен һәм телен саклап калу, аны яш буынга тапшыру өчен башкарган күп кырлы җәмәгать эшчәнлегезнең әһәмиятен санап бетергесез. Сезнең искиткеч тырышлыгыгыз, эшегезгә карата булган мәхәббәтегез, сыкландыргыч талантыгыз, көчле рухлы һәм ярдәмчел булуыгыз тирән ихтирам хисе уята һәм безнең барыбыз өчен үрнәк булып тора. Сез киләчәккә якты өмет-хыяллар белән карый белә торган кеше. Һәрбер эшне уйлап, акыл һәм зиһен белән башкарасыз. Алдагы көнгә нык адымнар белән атлыйсыз. Рөстәм Фәизович, сезне ихлас күңелдән туган көнегез белән котлыйбыз. Сезгә озын гомер, саулык, сәламәтлек, тормышыгызда ак бәхетләр, эшегездә зур уңышлар телибез. Сезнең олы тәҗрибәгез һәм тирән белемегез куелган максатларга ирешергә юл ачсын. Тормыш бәйрәмегез котлы булсын. Bizde ikmek bütte tırgan tügel, şuşı kullar bilen ondırabız. Jin sızganıp bismillanı aytıp, tıtınabız iken buldırabız. Jin sızganıp bismillanı aytıp, tıtınabız iken Bizde iman bütte tırgan tügel, jamğalarını tınış uzdırabız. İzgelekke tığa bilengine, tıtınabız iken buldırabız. İzgelekke tığa bilengine, tıtınabız iken buldırabız. Cizalar jirde tutırabız. Bütün dünya tatarlar birge. Tıtınabız iken buldırabız. Bütün dünya tatarlar birge. Tıtınabız iken buldırabız. Tıtınabız iken buldırabız. Tıtınabız iken buldırabız.